Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез очрашу урны Казан тапшыруын карыйсыз. Бүген бездә кунакта Сибир якларыннан, Төмән өлкәсеннән килгән милләттәшләребез. Ул Луиза Шәмсетдинова, Мирас татар оешмасы җитәкчесе, шулай ук Гөлнәфис Вәлиева, мәдәният белгече һәм әлбәттә Сибир татарлары хакында өйрәнүче, аларның тормышы, көнкүреше турында һәм килеп чыгышлары хакында бик күп фәнни хезмәтләре белән билгеле булган Дамир Исхаков, тарих белгече, безнең галимебез. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Инде сүземне башта иң беренчеләрдән булып, әлбәттә, Сибир ягында яшәүче Сибирдәге милләттәшләребез хакында беләс килә. Луиза ханым, ничек кәефләрегез, нинди планнар, нинди хыяллар белән, нинди кәеф күтәренкелек белән яшисез бүгенге көндә? Сибирдән зур Сибир татарларынан Казан татарларына сәламнәр алып килдем. Алейкум сәлам, кабул итәбез. Рәхмәт. Менә Сибирдә әйтеп киткәндә төп халык булып татарлар яши. Сибирдә яшәүләре буенча Сибир татарлар дип әйтәбез без аларны. Сибир менә Россия территориясында иң зур урын ала. Байлыгы белән дә, нефте белән дә, газы белән дә и природный байлыгы белән дә. Бүгенге көндә Сибир татарларын алсак, Сибир татарлары менә ничек яшәп килгәннәр Алтын Урда вакытларыннан. Шушы бабалар торган, ханнар торган, Сибир ханлыгы гәүләп, шаулап торган тормышны яшәгән буенча, шулай дип үз җирләрендә яшәгәннәр и үз җирләрендә торып калганнар. Бүгенге көндә көн күрешләре алай ук алып баралар. Сибир татарлары тырыш халык. Ничек булса да, сугынулар булган үткәннәр, сугышлар, кырышлар, үзләренеңке шушы Сибир ханлыгын саклап калу турында сугышкан, шул аннан калган нәселләре шулай ук бүгенге көндә үз җирләрендә басып торалар. Менә мине алсак, мин бүгенге көндә килдем Күбәк авылыннан, Вагай районыннан, Төмән өлкәсеннән. Алып китсәң, һәрбер урын тарихлы Сибирдә. Шушы менә минем авылым үзенә бер тарихлы авыл. Безнең авылга бер сөйләм буенча картларның 700 ел артык. Анда беренче ислам динен алып килгән шейхлар да яшәгән. Анда безнеңге астанабызда Касим ата шейх ята. Менә безнең авылыбызда зур менә үзенә тарихлы йер дип әйтәләр. Шушы Иртеш ярларында урнашкан Күбәк авылында, шушы Иртеш елгаларында Күчем хан тарих буенча Ярмакны да батырып үлтергән йер. Минем авылымда хәзер бүгенге көндә хан Күчем урамы бар, и яшьләр форумы хан Күчем оныклары дигән форум үтә. Яшьләрне ия. Менә аның өчен Сибир татарлары бүгенге көндә сос татарлары бар. Шушы Сибир татарлары арасында заболотный татарлар дип әйтәләр. Әлегә бүгенге көнгәчә изолированнарак яшиләр. Үзләренә юлларда юк, вертолетлар белән отсалатлар да. Шушы традиционный образ жизни дип яшиләр. Балык тотып, атып, охота йөреп, тияләр, сүпләп, казык, сугып, шулай яшәйләр. Ну инде аңлыйсыз, заболотный булгач, шунда нацпроектлар безнеңке булган вакытны да эшләй алмадылар. Соста беренчедән хайван тотып булмый, мул тотып булмый. Икенчедән печән чабып тоже булмый, заболотте инде болота. Шунда чыгындырулардан китеп, аңа уже торган төп халык татарлар булган, аларга тагын татарлар кушылып, шунда турып калганнар. Менә бүгенге Афет шуңа кушылып әйтим әле, бу татарларында экспедиция булганым бар минем. Анда хәтта бәрәңгене төтәлне күтәреп утырсаң да пешереп була. Чөнки су бик якын. Ул шундай урын. Шуңа караганда традицион хуҗалык калу сәбәпле халык шулай яшәргә мәҗбүр. Аларның килеп чыкты проблемалары. Ничә рәисиманың балык бабасы килеп чыкты. Хәзер халык бик кайгыра, чөнки аларның төп һөнәрләренең берсе балык тоту иде. Шуңа күрә менә Сибир татарлары арасында бар хәтта шундый хәрәкәт абориген халык булып язылып, шушы биләмәләрне саклап калырга тырышу да бар. Сибир татарларының берлешенең үҗәтләрне без башка халык дип йөрергә тырышу, ул шуның белән бәйле. Беренче чиратта без аны истә торырга тиешбез. Шуңа күрә теге милләт турында сөйләшкән вакытта үзенчәлекләрне искә алырга кирәк. Менә милләт мәсьәләсенә без әле тагын әйләнеп кайтырбыз, әйме? Менә инде бит шушы кыска гына аңлатуыгыздан да тормыш итүе барыбер җиңел түгел. Бу физик хезмәт, бу халыкның тырышлыгы.
бу халыкның үз тормышын ничек тә булса алып барырга тырышу мөмкинлеге. Менә хәзер бит инде безнең яшьләребез бик яраталар җиңелрәк тормыш алып барырга. Себер татарларында яшьләр ничегрәк? Менә мондый авырлыклардан качарга тырышмыйлармы? Беләсезме, Себер татарларында бер яхшы үнәр бар. Себер татарлары авылларда компактна яшәйдиләр. Себер татарлары гына. Башка бер халык юк. Иртеш буйлап Омский областьларга кирип китә татар авыллар. Шунда беләсезме, хәзер колхозлар, совхозлар бетте. Эш бетте. Аның өчен картушканы менә әйттек кой, күмеп югарыга утырталар. Берәр икешәр үтсәр гектар картушка утырталар. Но иртешкә төшеп балык тотабыз дисәләр, күлгә барып лицензирование. Урманга кирип агач ягабыз, өй салабыз дисәләр, агачка лицензирование. Авырлайды. Элек булган иде, менә централизованный бераз закуп тәймән тияләрне, балыкларны. Бүгенге көндә есе төшә алмыйсың, рыбнадзор куып йөри аргаңнан. Тормыш авырая. Яшьләргә нәрсә эшләргә? Менә яшьләр картушка сдавать кылу, алып бару, ул азап, физик эшләймен, физический эш. Менә ул сораулар буенча халык хәзер авыр юлга төште, яшьләр авылдан китә башлады. Соңгы вакытта шундый тенденция күзәтелә. Безнең яктан бит элек-электән барганнар теге нефть чыгарга. Хәзер Татарстаннан кимеде анда бару. Безнең халыгына кайтты, күбрәк йөри башладылар. Эшсезләр күп булган регионнардан, Башкортстаннан китә башладылар. Һәм менә Төмән ягыннан китә башлады халык нефть эшкәртергә. Димәк, монда халыкка бит яшәргә кирәк. Ул яңа күренешләр, шуңа күрә яшьләрнең берлеше гомумән семьядан аерылган килеш яши башладылар шиттә. Анысын да әйткәнлеге кирәк, авылга менә яшьләр китүен дә китәтләр әймен. Алар бәрбер кире кайтатылар. Соңгы менә пенсияларга чыксалар, оллы йөрдә үз нимә авылларга кайтып, безнең ирмәге бар бер. Авыл тора, менә безнең авылны алайык. Ярты авыл кышын яшиләр, кышкысын. Оллылар, картлар. Яйгелек ястан алып көзгәтсә, кайталар яшьләр. Килеп чыга Сур авылның яртылай бүленеше бар. И тагын да әйткәнлеге кирәк, Себер татарларында бер яхшы үнәре бар. Ата инә торган өйләрне сатмыйлар бездә. Башка халык, башка авылдан да даже килеп тормыйлар. Бездә шундый традицион бар. Үз авылыңда үзең генә яшисең. Менә, например, безнең семьябызда гаиләбездә 6 бала без әниятинең. Әниятинең 2 үй тора. Һәрбер безнең 6бызның да авылда яшьләйен салынган 6 өйбез бар. Үзебез шәһәрләрдә яшәйбез, авылга кайтабыз. Өметебез картаган көндә кайту. Ну, авырайды, пенсияга менә клублар хәзер ябыла. Безнең авылыбызда хәзер клубы бар. Мәктәп бердән алып 4-кә чыгыйдыгын мәктәп бетте. Ябылды. Әйме, менә эш юк, почта юк. Менә ничек яшәгәләйме? Алай булса да без тәгити шәһәргә 50 чагырым. Ну, нәрсәсе өметне менә яхшырта. Хан Кучумурама булды. Яшьләр форумы кайтты. Әйме, шушы менә безнең иҗтимагый мирас оешмасы аша, шушы проектлар аша. Кешенең әллә ниндәй күңелләр тетрәнеп, авылны яңартып, матурайта башладылар. Яңатаннан өйләрне карай башладылар. Кешеләрнеңки менә һәрбер проектны ачкан вакытны проект буенча авылда яңара башлады. Бара бит. Газ юк бездә, шуңа. Үзе бөтен җирдә берсе түгел, менә Гөлнәфис әйтер, ул Томскка кайтып йөри, әнисе шунда тора. Томскта икенчерәк. Ситуация башкара. Анда хәл икенчерәк. Томск шәһәрендә төрлечә эшлиләр, совхозлар ябылды. Яшьләр инде кем Газпромда эшли, кем кая хәзер. Совхозлар ябылгач хәзер кайберләре маллар тоталар инде авылларда. Но бер луизәтмешле безнең әниятиләрнең йортларын сатмыйлар. Тырышалар үзләре шунда яшәргә. Яшьләр инде төрле җирдә эшлиләр. Менә сез әйтәсез бит, яшьләр төрле җирдә эшли. Яшь кеше ул читкәрәк киттеме, ул инде үзенең традицияләреннән барыбер телиме, теләмиме ул ерагая башлый. Һәм менә шушы әти-әнидән, әби-бабайдан калган гореф-гадәтләрне саклап калу өчен, традицияләрне, әлбәттә туган телне саклап калу өчен ниндидер бер берләштерүче чара кирәк, берләштерү кирәк, әйме? Һәм әлбәттә Луиза ханым, менә сез бит инде ничә еллар дәвамында искер җыеннары уздырасыз. Менә шушы үзегезнең проектларыгыз бар. Гомумән менә шул искер җыены хакында да сөйләп китегез әле. Ни дәрәҗәдә ул бүген үзенең максатына җавап бирә? Һәм сез үзегез канәгать каласызмы менә бу җыеннардан? Аңа менә искер җыены сөйләгәнсә, авылга тагын әзрәк кенә кайтаяк. Без Себердә күбесе авылныңкы, авыл кызлары. Менә авылларда торган кешеләрнеңки шушы искертән киткән нәселе дип исәпләйбез без үзебезне. Шушы ханнардан, шушы бөек үзебезнеңки ханлыгыбыздан калган кешеләр дип исәпләйбез нәселле.
Шушы авылда иң зур менә борчылу мәктәпләребездә менә татар мәктәп, татар багай. Күрше авылда 4 шагырым безнең күбәгебездән. Шунда укыйлар 5 авылдан баллар. 5 авылда татар авыл. Телләрен пөгеп татар апалар урысча хәзер укытадылар. Сез уйлап караң. Менә ул Хан Күчем урамын 2000 елдан алып 2007 елгача узаканивать иттек. 7 ел көрәштек. Шунда Фәүзия апа Байрамова Хан Күчем китабын язды. Менә безнең өебездә яшәп Хан Күчем урамында, шушы ярның янында, Ярмак баткан ердә. И беләсезме, шул вакытларны менә ул вакыттан хәзер 20 елда бер поколение үсеп чыкты. Перестроечный вакытның баллар үсеп чыкты имән. Шул перестройка вакытны бит әниләргә, әтиләргә тоюк Россиянең кыта нимәсе булды ул проблемасы. Без бер поколениены югалттык. Ни өчен дисәң, безгә өйләр салгалы кирәк итеп, балаларны ашаткалы тиргәле әниләргә, имән квартираларын саклап калгалы, эшләгәле, тамакларын туйтыргалы. Без упустили целый бер поколенияны. Ул безнең балаларыбыз, ул безнең бер бауын юк. И тагында ул арасында шушы федеральный закон буенча татар телен укыту да югалды. Шул вакытны менә шул татар багай мәктәбендә күңелгә отсу та килә, авырлык та килә, татар апаларының телләрен пөгеп урыс укытулары. И менә колакка төшә авылга килсәң, татар балалар татар авылда урысча бит хәзер 3нче поколение уже менә без 1нче, 2нче, 3нче поколение урысча сөйләшәләр. Татар телебезне любом виде югалткалы ярамый. Аның өчен менә ул принцип проблема. Шушы мәктәптә үземнең апалары мәйме иске җыеннарга булышалар. Даже бар андый вакытлар авыр эшләрне аларның үсләренә алар аңлатылар. Менә безнең проектлар, мин аларның укучылары йөгереп менә 70 яшьлек апаларым иске җыенда рәхмәт аларга апаларга килеп бөтенләре әйме иске җыенда булышалар. Ул иске җыен яңатаннан посу дигән менә сүз бүгенге көндә. Яңатаннан рухны күтәрү. Шушы генетический зов дип әйткәле була да, әйме каннардан менә килгән бүгенге көнгә нәселдә шундый проект ул. Аның өчен иң принцип глобаль проблема авылдамы башка ердәме татар телен саклап калу. Если шушы тагында искергә кайткан вакытны искер нәрсә ул? Менә ул үземнең авылымда әйме. Шушы Хан Күчем урамнары тиктән бит килмәде. Федеральный юлларда, озын юлларда креслар килеп чыктылар. 60-80 километрда федеральный юлларда Себергә барабызмы, креслар килеп чыктылар, поклонные кресты. Господи, сохрани, прости, сохрани Россию. Бер против түгел без. Бер против түгел. Дөрес торсыннар. Ну, без Себер татарлары, или без татарлар без дә үз телебезне саклагалды, үз торган еребезне, үзебезнең памятный ерләребезне. Шушы искер ул памятник федерального значения. За номером 1327, взятый государственным постановлением РСФСР, постановлением Совета РСФСР 30 августа 1964 года. Менә шушы искер бүген йөри под егидой Абалацкого заказника регионального памятника. Региональный, федеральный памятник, региональный памятник-то. Ярар алысын-то ярар. Но беләсезме, менә үземнең авылымнан Тобольскийга, Тубыл авылына барган вакытта 55 шагырым. Тобольскийдан минем авылыма. Без узабыз үзебезнең тарихлы yerine, искерне. Искер Себер ханлыгы баш каласы, ханнар басып торган, гөрләгән тормыш, байлык, пушнина, караваннар Азиятан әйме, ислам динен Хан Күчем вакытында узаканивать кылганнар, исламизация именно Хан Күчем вакытына как государственная религия становление булган. Шушы ерләрдән узабыз әйме, и бер памятный знак та юк иде. Йөрәккә килеп тәнчелә иде. Шунда как раз безнең Тобольскийга килеп бастылар, неме, безнең уважаемый президентыбыз и Алексей II, Владимир Владимирович. Шунда шул вакытны алар билгеләделәр Тобольскийны, Тобольский регионны радиусы 70 километр заказник ясарга. И бүтән менә шушы памятникларны күтәргәле. Без инде шул гатьле мәрәхәтләнеп, масаешып йөгертик, шуны инде без целевой программаларга керткәле. 1 ел, 2 ел, 3 ел үтә. И бер вакытны без аңлайбыз, безнең татар памятниклар, хотя әйтәтләр нимә, памятниклар ул российский памятниклар беләме? Берсе дә кертелмәде целевой программа развитиега. Западной Сибири, вот памятники развития Западной Сибирига, нашего региона, безнең менә татарлар белән тарихы белән бәйләнгән шушы памятникларыбыз кермәделәр целевой программага. Шул вакытны менә мирас оешмабыз килеп чыкты. Соратниклар, ученыйлар, менә Всемирный конгресс татар, Дамир Мавлевич, Исхаков, Фәрит
Яскаевич Уразаевлар килеп йөрделәр. Безгә шул вакытны булыштылар. Халыкны бит привлечь надо. Шул халыкны привлечь кылу өчен уйлап искер җыены килеп чыкты. Популяризировать надо, инвестиция кертү кирәк, ясу кирәк. Каждый кагазны ясу өчен, исторический справка алу өчен кирәк обоснование. Обоснование ясу өчен, бер кагаз өчен еллар үтә, и шуңа Всероссийская конференция «Историческая судьба» искерә килеп чыкты. И алар раз бер-берсеннән аерыла алмагач бер булгач. И шушы международный фестиваль статус булды, Казахстаннар килә башлады. Менә тагын ул Казахстанны әйткән вакытны. Без менә вообще аңлаттым, менә монда Казан безне бер-беребез бөтенебезне йыя, бергәләштерә. Менә ул Казанга рәхмәт, безнең президентовска рәхмәт, Минтимир Шарипович Шаймиевка рәхмәт. Безне бергәләштереп, менә шушы конгрессны йыеп, бер-беребезне аралашып, бер уйлар киләбез, бер проектларга киләбез. Менә шунда Ахунжанов белән таныштык. Ул безнеңке председатель жюри булды. Без Казахстаннан. Әйе. Хабдулга Габдулович. Менә сез аңлайсызмы? Алар уже торган кешеләр. Без әле яңа башлаган кешеләр. Габделбар абый Файзрахманов килеп чыкты. Исламский университеттан Әнир абый Ганиевлар килеп чыкты. Понимаете? Фаузия Байрамовалар, шул гатлем галимнәр, үзебезнең галимнәрбез күтәрелә башлады. Ул беләсезме, какой-то менә подъем самосознания, подъем какой-то менә нимә, үзебезнеңке Үзенә бер күтәрелеш, үзенә бер рух бирә торган. Рух бу бирде. И менә шул вакытны бергәләшү булды. И шунда басып килеп тордык та беренче менә Габделбар абый Файзрахманов әле исемдә, Әнир абый яйма урыннар төшмәктә булсын. Килеп бастылар, и беләсезме, оллы кешеләр безгә поверили. Без әле яңа кешеләр, әле үзебез дә может аңлап китмәгәндек, какой эш эшләп башлыйбыз, әйме. Голый кыратта, күкрәкләрне итеп памятный знак утыртып, әйме, мен шуннан эшне башладык. И әйтәсем килә, шушы ерләрне, шушы әйме 400 ел көтүгән хан күчемнән соң аның паллары шунда проект кылганнар, аның палларының паллары 1881 елда исторический факт буенча соңгы мәчет көйгән анда. Аны көйтереп утырганнар елдан ел әйме. Ну алай булса да татарлар, менә Себердә торган татарлар, аны бер төндә суруплар алып килеп торгызган булганнар. Ну 1881 елда уже видать тыңрак авыррак вакытларда ул яна. Анасы менә уйлап карагыз, ул көткән 400 ел көткән инде шу тарихлы ерләрдә 20 елда, менә 20 ел булды 2000 елдан төзеп кенә гуй тиз кенә еңел түгел. И тагын тәем аның менә тагын берне әйткәле булаты. Менә государственная поддержка та югайма бер тин акчасыз бүгенге көндә искернең шушы мәчете төзелә. Бер генә инвесторның Дамир Тагирович Ибрагимовның, Дамир Тагирович зур рәхмәтләремне белдерәм сезгә бөтен халыктан, һәркем нимә масая бөтен күңеленнән сезгә дә атлы көннәрдә ак бәхет теләймен. Менә аны әйткән вакытны әйткәле кирәк. Шушы менә халыкның өлеше бар. Кем читән суга, кем тактап килә, кем просто срупны күтәрешә. Халык берләшеп барсы бергә. Аны әйткәле кирәк. Менә бит шушы мәчет турында сүз чыккачтан тагын бер нәрсәне дә ачыклыйсы килә. Гомумән чит төбәкләрдә төзелә торган мәчетләрдә безнең милләттәшләребез ничектер шулай ук үзенә бер җыелу урны, намаз уку урны итеп кенә түгел. Анда балаларны тартырга тырышалар, анда музейлар булдыралар, анда ниндидер очрашулар үткәрәләр. Менә бу мәчетне киләчәктә шулай ук безнең тарихыбызны башкаларда белсен өчен ул гыйбадәт йорты буларак кына түгел, тарихи урын итеп тә эшләргә мөмкин. Мондый планнар бармы? Монда Рустам Нургалиевич Миннахановның карары буенча безнең бар программада кертелгән әйберләр. Ул Тобольскида, Төмәндә һәм Искәрдә музейлаштыру каралган әйбер. Менә бу эш өчен Татарстанның ярдәм булыр дип уйлыйм мин. Аны хәзер инде концептуаль яктан ул әйберләр эшләнеп бетте. Билгеле, Искәрнең өстендә төзелгән мемориаль мәчетне булай гына куллану авыр булачак, чөнки ул хәтер өчен эшләнгән әйбер. Әмма минем үзем фикерем буенча бәлки Луиза башка төрледер. Анда булырга тиеш беренче чиратта менә исламлаштыру буенча ядкарлар куелырга тиеш. Ничегдер банда исламлашу процессы булган, кемнәр катнашканнар анда, чөнки якында гына анда менә Луиза ханым әйтеп китте, астаналар бар. Ул астаналар шушы исламны алып килгән шәйхләрнең каберләре. Ул Себерләр өчен хас әйбер. Һәм шуларның барысында бергә комплекста караган вакытта монда бик бер әһәмиятле шундый гуманитар комплекс килеп чыга. Ул яңа нәрсә, әмма иске тарихи хәтерне яңарту өчен. Шуңа күрә бу өлкәдә мин уйлыйм Татарстан галимнәре һәм
Төмән өлкәсендә булган галимнәр барысы бергә берләшеп, шушы идеяны ахырга кадәр җиткерергә тиешләр. Билгеле, Татарстан ягыннан ярдәм булса, бай берне башкарып чыгарга мөмкин. Берсен калай, берсен Менә калай. тагын да аны кушып киткәндә әйтәйин тагын да. Ул миңа шушы сорауны башлаган вакытта нәрсәгә сезгә анда карата, пустой йөр инде ул. Шушы мәчетләр дип сораган, халыкның аңламаган вакытларда булды. Менә бу көрәштә салуу искерене. Акчасыз, менә көрәштә интернет аша, хатлар аша, ярым вакытны подпислар йыеп, оспаривать калган вакытны, шушы конференцияларда ученыйлар килеп, шушы темаларны күтәргәндә, ул яңа научный эшләр килеп чыга. И шул вакытны беләсезме ниндәен уйгырды? Еңел генә, акча төшерелеп, бирелеп кенә 1-2 елда гына салынып куйган булса иде, аның мәгънәсе Һәм кадере дә булмас кадере дә иде. булмас иде. Ул мин аны беләсезме принимаю как менә должное. Алла Тәгалә күрә, Алла Тәгалә белә. Кайсы вакыт кемгә ничек булышкалы, ничек булгалы, ну и халык ярдәме буенса. Ул беләсезме, ул как миссионерская, менә мин үземнең эшемне хәзер смогу сравнить миссионерлар белән, ислам динен алып шейхлар белән. Үлеп калганнар, ятып калганнар, аларның трудный булган. Но без аларныңкы алып килгән эшләрнең продолжительләре, миссионерларныңкы шул берчәсләрнең эшен күрсәбез. Авылларга барабыз, мәктәпләргә керәбез. Шушы балаларга күчемханны беләсезме? Беләтләрме, белмәйтләрме, ишеткәннәр беләбез диләр. Апалар кушыла. Ул беләсезме, целый марш-бросок шушы авыллардан йөрибез. Авылдан өйдән өйгә материал йыябыз. И сөйләп йөрибез, анкетирование кылабыз, соцопрослар, әймәң. Ул менә шушы бер поколение үзеп сыккан балаларымныңкы, дуслары, одноклассниклары, авылдашларым, ул уже команда шул искеренең. Улар бер күңелгә сеңә бит әле ул. Сеңә. Аларның балалары хәзер балаларын тотып киләләр. И һәркемнең тарихта аларның нимәләре. Алар килеп басатар дә балам, менә мин дә монда өлешем кергән. Даже хан күчем ролында уйнаганнарның кыта. И тагын әйтергә кирәк, шушы искеренең янында әйме шейхлар менә габерләр ята. Ислам диненеңге. 366 шейхныңкы Рахимов менә безнең Ришат Рахимов эшләгән астаналар буенса, аныңкы менә обоснованиялары буенса, шушы комитетларның по охране памятниковларныңкы 2004 елда шушы Искер янындагы Астана Искерская Астана памятник регионального значения дип язылган. Но аннан соң судлашу та булды, как бы аннулировать тагылгылары килде. Үчен дисәң, анда Али Шейхов килеп чыкты. Назим, Шерпити, Айкани аларның хәбәрләрен брас күтәр нимә инде торгызып, Али ягылып язатыгаймы. Әйтергә кирәк, шунда менә шейхларныңкы внуклары ята, Зәнги атаның. Ташкентта Зәнги атага бар целый мавзолей, 15 километр Ташкенттан Зәнги атага бар мавзолее бар. Менә шуныңкы Зәнги атаның 2 внугы Искертә ята. Менә ул безнең бүгенге көндә еще башка үзебезнеңке иптәшләребез белән дә обмен опытым, обмен историяме, ул әле как әйтелгәле, до конца эше бетмәгән. Аны әле переговор, алткы эш ул, эшләре тәгү баныңкы. Моңа эшләргә кирәк бу Ясавия тарикаты вәкилләре. Аларның кайберләре реаль шәхесләр, документлар нигезендә аларны таптык без. Алар Бохара ханлыгы белән бәйлеләр. Шуңа күрә исламның Үзбәк хан вакытында Алтын Орда кабул иткәндә шул ук тарикат хәрәкәт иткән. Ул шуңдан Казан эчендә, башка ханлыклар эчендә уртак булганнар ул Ясавия тарикаты вәкилләре. Шуңа күрә монда бер ислам кыры килеп чыга уртак. Ул бик әһәмиятле әйбер, безнең мәдәниятның һәм тарихның аерылышы берилеше. Менә шушы әйберләрне сөйләшкән вакытта билгеле бездә истәттерергә кирәк. Теге татар дигән халык ул бик киң яшьлектә яшәгән. Һәм һәрбер төбәктә үзенчәлекләре бар. Мәсәлән, Кырым татарларының сөйләшләрендә бар үзенчәлекләр, анда Бишәрләрдә аерым, Астраханда аерым, Себердә шулай аерым үзенчәлекләр бар. Ләкин аның нигезе бер үк шул татар инде ул. Аның мәдәниятен телен өйрәнгән вакытта шулай безгә килеп чыга. Шуңа күрә менә кай вакытта теге Себер татарлары аерым халык булырга тели дигәнне ишеткәч, мин көлеп кенә әйтәм инде, сез кай аерылырга җыенасыз дип. Чөнки аның менә бу мәдәни кырышыннан чыгып булмый. Ул уртак бар. Но проблема бар, менә монда Луиза ханым әйтте, тел мәсьәләсе авырайды. Чөнки элек бит Себер татарларында татар әдәби телендә укытканнар. Менә хәзер бер буын, хәтта 2 буын килеп чыкты телсез кешеләр. Алар әдәби телне өйрәнмәделәр. Тукайны да белмиләр шуңа күрә. Карт әбиләр, бабайлар Тукайны шартлатып сөйли алалар. Менә яшьләр белмиләр. Шуңа күрә хәзер бу шартларда җирле сөйләш диалект калкып чыкты.
диалект битендә әдәби телдән аерыла. Шуңа күрә уйлый башладылар, бәлки диалектта укытырга кирәк балаларын дип. Хәтта бар шулай төркемнәр Себердә шушы диалекттан әдәби тел ясарга уйлаучылар да бар. Ләкин мин уйлыйм, ул уңышсыз тәҗрибә булыр дип, чөнки кичкенә төркем өчен Себер телен саннары чагыштырмаса дәрәҗәдә аз, анда әдәби телне ясап чыкканчы халык урыслашып бетәргә мөмкин. Шуңа күрә монда безгә ничек тә булса сакларга кирәк уртак мирасны, һәм аннан соң бүленмичә бергә хәрәкәт итәргә кирәк. Мин мәсәлән Себер тарларының барлыгын таныйм. Алар чынлап та бар. Анда күп тапкыр йөргән бар экспедицияларда дагы. Әмма барбыр менә милләт дигән зур төшенчә бар. Без барыбыз да шул милләт астында яшибез. Ул бит милләт абстракт әйбер түгел. Ул менә уртак мәдәният, мәсәлән, театрлар, опера театрларында, фәннәр академиясе, зур галимнәр оешкан берләшмәләр, шунда ясала төп теге югары дәрәҗәдәге фәнни продукт, яисә мәдәни продукт, шулар бөтен халыкка да җиткерелә. Теге җирле үзенчәлекләр сакланырга тиеш. Ул хәтта мәсәлән, японнар бит мескеннәр азапланалар, аларда җирле үзенчәлекләр бигәс. Алар шуңа күрә аерым рәвештә культивация ясап сакларга тырышалар. Бездә андый проблема юк, бездә үзенчәлекләр бар, ләкин тегесен дә бусын да үстерергә кирәк. Ул вакытта мин уйлыйм, Себер татары булып та, татар милләт эчендә калырга мөмкин. Аннары бит әле Дамир әфәнде әйтәләр, теге аерылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар дип, шуңа күрә Себер татарлары, әгәр дә Себер татарлары дип язылса, Дамир әфәнде, бу сорау сезгә. Бу очракта алар барыбер татар булып саналамы? Гомумән, менә бу процесс ничегрәк булыр икән сезнең карашка? Менә монда беренчедән ике шибәр ханым бар, Себер татарлары. Алардан сорыйк, алар кем булып язылырга уйлыйлар икән? Башта алардан сорыйбыз, аннары сезне сорау. Мөмкинме шундый сорау бирергә? Я Гөлнәфис ханым. Гөлнәфис ханым. Мин татар дип язылам, нигә мин Себер татары дип язылмыйм? Татар. Чөнки безнең бер җир, бер халык. Нинди булсак та мишәрләрме, Себер татарларымы, керәшеннәрме, без бер халык. Шуңа күрә без бөтенебез дә язылырга тиеш татар мин дип. Мин шулай дип уйлыйм. Луиза ханым, сез ничек җавап Мин бирәсез? инде әйтеп киткәндә, менә Дамир Мавлевичның әйткән сүзләренә керешкән вакытны әйтәм. Дөрес сөйли. Бүгенге көндә менә шул урыслар шуп китеп барабызны, мәктәптә угытылмаулары зур проблема дип исәпләйм. Государственный все-таки программа кирәк. Татарстанның менә мин депутатларын да призываю. Хөрмәтле депутатлар Татарстанның менә бер решение принимать калган вакытны уйлагыз. Сез ответственны бүтән татарлар өчен. Без хәзер бердәмлек татар өчен сөйләп торабыз. Если менә әйтсә глобаль шушы татар тел турында, Себер татарлары отдельный халыкмы дигән вакытны, без бүтәнебездә бер нимәтән тыгымнан киткән, великий Джучитан киткән без бүтәнебездә, кайсыбызда алтын урталарда яшәгәнбез. Бүтәнебездә шушы ханнар булган вакытныңкы нәселләреннән калган кешеләрбез. Бүтәнебездә эчебездә, күңелебездә без татарлар. Шуның өчен бүгенге көндә Себер татары дигән менә шушы мәктәптә угыту. Ничек әйтеп булады мәктәптә Себер татар телен угытабыз дип әйеме? Если татарча совсем угытылмый, дуслар. Оның өчен нинди булса да государственный статус булса татар телен угытып, анасын алифбалар, шушы ученыйларыбыз, үзебезнең тарихчыларыбыз эшләсә, үзләренең лепталарын, бүтән күңелләрен күрсәтсәләр, любой вакыт аны карарга була. Любой вопросны чишеп була бергә. Оның өчен бергә булганы кирәк. Бер-ике тарихчыныңкы эше ул бармый. Общий столга, бер круглый столга утырып бергәләшкәле кирәк. Оның өчен берлек кирәк, бер татарлык кирәк. Әкем булып дип язылам дисәм, әйтәм, Себер татары дип язылам. Ни өчен дисәң, татар дип исемне беләм, но Себер ханлыгы баш каласы искерне күтәреп, Себер ханлыгы турында сөйләп, Себер ханлыгының баш каласын күтәрү 20 ел үземнеңке тормышымны, жизнемне салдым дигәндә, миңа үземнеңке менә шушы төп нәрсәм әйтә, Себер татары дип, Себер ханствосы белән связана. Бу куркыныч әйбер түгел. Юк, Себер татар дип. Мин аны әйтәм не демонстративно, мин аны әйтәм со всей ответственностью. И тагын бер сүзен әйтәм. Себер татарлары дип әйткәндә, Төмән өлкәсендә, мин Төмән өлкәсе турында әйтәм. 250 меңнән артык татар тора. Менә переписта 2002 елларда да шунда 8700 кеше Себер татары дип язылган. 2010 елда 6779 кеше язылган Себер татары дип. Ул ни өчен килеп чыккан? Шушы Себер татары дип язылың дип бүген шушы безнең национальный культурный автономиядә эшер алып бара. Дөрес эш дип тә күрәм аны да. Бер татарлык дип ул берәү, менә кем дип үзеңне осознать кылган ни өчен без
Беләсез, мәцәтелеп яшәйбез. Соцылып яшәйбез. Татарстанда түгел без. Безгә авырырак. Татарстанга без киләбез, нимәгә сорап кына түгел бит. Без бергәләшеп тә киләбез, әйме. Но без территориально яшәйбез за пределами Республики Татарстан. Татарстан не всегда может безгә помочь. Во-первых, аның статусы Республика Татарстан. И иногда порой есть договорные отношения между регионом и Татарстаном юг. Аларга әйтәләр, минем үрнәгемнән. Мин заявкалар бирәм үземнең эшләрем турында. Менә поддержите дип комитет по делам национальности, например. Алар әйтәләр, например. Ну, сез Татарстанның грантын аласыз. 2 ел последний Татарстанның грантын алдык иске җыенга. Но беләсезме, Татарстан ведь аның үзенеңке бюджеты. Понимаете? А без ведь Россия-то яшәйбез. Без национально-культурная автономия, национально-культурная. Но безнең национально-территориальная автономия-то юк Себер татарларыныңга. Шушы Себер татары дип ясылу, ул менә 8,000 кешенең, например, 6,000 кешенең. Ул значит, аны түгәрәкләү нәрсә дип? Безгә статус кирәк дигән сүз. Что без коренные народы, бездә булган статус коренных народов Россия имен. Шул статус булганда безнең менә Себер татарлары яшәй, Себердә яшәгән татарлар по ердә. Нефть бар, газ бар, әйме. Но при этом эшсез авыллар бөтеп баратлар, әйме. Тел бөтеп бараты. Шул статус булса өметләнәбез, что безгә какой-то процент отношения Себер татарларының культурасына, әйме, историясына, развитие историко-мемориальный комплексларын төзүдә өлеш керер дип. Но өметсез шайтан дип әйтәләр. Алай булса да аңлап глобализацияны, бүгенге көнне, әйме, куда мы движемся и как мы движемся, к сожалению, менә монда аңлый башлыйсың, әйме. Насколько трудный это этап, но все равно әйтәләр, капля камень точит дип, әйме. Шул эшне бәребер без әкренләп булса да алтка төртәбез. Но бәребер булса да, татар бер булгалы тиеш, татар бергә калгалы тиеш. Аның өчен Татарстан белән бергәлемдә, шуның өчен үземнең татарларымда да әйтәм, язылган вакытларында уйлап язлыгыз, ничек язылгалы. Барысын бар параметрларны учитывать кылып. Теге сорауга кире кайтып инде кайтабыз, бу Россия законнары буенча һәрбер кеше ирекле рәвештә языла. Миллилеген үзе билгели, шуңа күрә монда беркемдә басым ясарга хакы юк. Шуңа күрә әгәр дә кем теләй икән, Себер татары дип языла ала. Әмма мин уйлыйм, Себер татарларының күпчелеге барыбер гомуми татар булып язылачак. Аңа карап кына Себер татары бер кайда юкка чыкмый. Аннан соң менә статистика мәгълүматлары әйтелде инде монда. Безгә шундый хукукта бирелгән, әгәр дә кем Себер татары языла икән, без соңыннан барыбер татар милләт эчендә саный алабыз аларны. Без аларны барыбер татар дип саныйбыз. Саный алабыз, яшенкә керәшеннәрне кирип киткәндә, мишәр дигәндә дә кирип китә шуның ишенә. Шуңа күрә монда төрле яктан карарга була. Әгәр дә кем теләй икән, ул менә бу аз санлы аерым язучылар, алар әйтергә мөмкиннәр, без башка халык дип. Ләкин аңа карап кына гомуми татар милләт эченнән сикереп чыгып булмый. Чөнки менә монда мәдәни шартлар кирәк. Булай гына ясап булмый әйберләрне. Мин уйлыйм, һәрбер кеше үзе уйлап җавап бирер бу. Нәтиҗәдә барыбер ул менә безнең бу сөйләшүебез дә күпмедер күләмдә икләнгән, һәм инде кайбер нәрсәләрне аңлап бетерә алмаган кешеләр өчен түгел үзенең фикрен уйлап, менә шушы халык сан исәпкә алу вакытында чынлап та мин татар дип күңелендә булганын әйтеп языр дигән өметтә калабыз. Хөрмәтле кунаклар, менә бүгенге шушындый сөйләшүебезне әлбәттә бер күңелле пауза белән тәмамлыйсы килә. Гөлнәфис ханым бүген безнең тапшыруыбызда бик аз сөйләде, ләкин аз сөйләүнең сәбәбе бар. Ул аның каравы бик батыр итеп җырлый. Һәм тапшыру ахырында Гөлнәфис ханым сездән бер музыкаль бүләк безнең милләттәшләребезгә. Себер татарлар исеменнән. Дускаһым буйың зыйфа, тал кебек бәйгеләсең, таллар кебек бәйгеләсең, көмешен эзләсең, яһәл кара, кара күземә генә, карасаң күземә генә, булырсың үземә генә, яһәл кара, кара күземә генә, карасаң күземә генә, булырсың үземә генә. Әфәрин, хөрмәтле кунакларыбыз, әфәрин Гөлнәфис ханым, менә шулай бер-беребезнең күзенә карап,
бердәм булып, без бер халык, без бердәм халык дип яшәргә язсын безгә. Инде сезгә хөрмәтле кунакларыбыз исән-сау туган җирләрегезгә, яшәгән җирләрегезгә кайтып җитәргә язсын һәм кабат Казанда очрашулар насыйп булсын. Инде Дамир абыйга без инде Себер татарлары хакында тагын да күбрәк мәгълүматны туплап, әле безнең халкыбызга җиткерергә язсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез очрашу урны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүген бездә кунакта Себердән килгән милләттәшләребез. Төмән өлкәсендә Мирас татар оешмасының җитәкчесе Луиза Шәмсетдинова, шулай ук мәдәният белгече, җырчы Гөлнәфис Вәлиева һәм Себер татарлары тарихын бик шәп белгән галимнәребезнең берсе Дамир Исхаков иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.